Тиге булай жыр сатам, алыгыз деп акча эшләгәнем юк, андай теләгем дөресен әйткәндә юк. Мин композитор түгел, мин бары тик автор башкаручы гына. Вот. Молодец. Шундай булып калыямы? Һәм анда бик күп имеш-имешләр китте. Әле. Безне турда да булды бит инде. Ну, аз генә булды. Аз генә булды. Булмады түгел бит инде. Ну, аз генә да. Аз генә булды. Ну, без белән бары тик дуслар гына әйтеп куйык. Киләләргә шундырсың. Просто дуслар. Да? Булай мин йөгерергә шулай каратам. Йөгерергә. Иртәләрен. Ну да. Айы. Шунап йөгерәсеңме? Да. Мин беләсеңме, мин дә менә бер 15 ел хыялланам йөгерергә. Европа сыйфаты, экологик чиста катлам, озак һәм җайлы куллану, булар барысы да Кукмара савыт сабалары. Кукмара фирма кибетләренә рәхим итегез. 8 333 93 45